Исәнмесез, сез Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Бирдә без бары тик лайыклы хитларны гына тәкъдим итәбез, ә сез алар арасыннан иң яхшысын сайлыйсыз. 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин Илгиз Шәкуров һәм татар эстрадасы йолдызлары булырбыз. Башлыйбыз. Шулай итеп, сентябрь айы да ахырына якынлашты, дуслар. Әле кайчан гына сезгә бу айдагы катнашучыларны тәкъдим иткән идек, инде бүген нәтиҗәләр ясаячакбыз. Сез юллаган тавышлар сентябрь айы җиңүчесен билгеләде. Тапшыру кысаларында шоу-бизнес вәкилләре белән кызыклы темаларга сөйләшүебезне дәвам итәбез. 30 сентябрь Россиядә интернет көне. Шул уңайдан җырчылар белән аларның бөтен дөнья челтәрендә күпме вакыт уздыруы, анда ниләр эшләүе турында аралашып алдык. Хәзер сезгә дә сөйләячәкбез. Аңа кадәр сезнең өчен бер мәгълүмат: Мәйдан телеканалы укытучылар көне уңаеннан бәйрәм концерты оештыра. Музыкаль тәнәфес дип аталган тамашада сез яраткан җырчылар бер сәхнәгә җыелачак. Мингол Галиев, Венера Ганиева, Расим Низамов, Гүзәлия, Зарина Хәсәншина, Илназар, Алсу Абелханова, Илвина, Илнар Миранов һәм башка бик күп танылган йолдызларны күрергә 6 октябрь көнне Казанның Сәйдәш мәдәният үзәгенә килегез. Очрашырбыз. Хит парадны Татарстанның ат казанган артисты Артур Минхажев ачып җибәрә. Ул интернетта күп утырмый, әмма утырырга мәҗбүр. Чөнки мәдәният үзәге җитәкчесе буларак аңа гел элемтәдә булырга кирәк. Моннан тыш, кайда нинди яңалык барлыгын, коллегаларының ниләр эшләвен дә интернеттан белә икән ул. Социаль челтәрләрдә мин актив түгел, фото-видеоларны вакыт һәм теләк булганда гына куям дип сөйләде Артур Минхажев. Сентябрь айында ул лайыклы хитта «Өзелеп сөймә мине» җыры белән катнашты. Әйдәгез сүзне үзенә бирик. Өзелеп сөймә мине, өзелеп сөймә инде, уйлап йөреп мине, ялгыз калма инде. Яратмаулары сине мөмкин түгел ул дидең. Яулап алды шу сөю минем йөрәкне дидең. Җаваплар бирә алмыймын синең саф хисләреңә. Газаплар гына калмасын ялкынлы йөрәгеңдә. Özlep süymə indi, uylap yürüp minə, yalğız qalma indi. Özlep süymə minə, özlep süymə indi, uylap yürüp minə, yalğız qalma indi. Öşratırsan özləyək, min bit başkanım yarın. Neçə yıl boyu indi min bit yaratam onu. Dürüst anlasın minə, məhəbbət uyum түгел. Aldıysam kilmesine, əlüne bular күңел. Özlep süymə minə, özlep süymə indi, uylap yürüp minə, yalğız qalma indi. Özlep süymə minə, özlep süymə indi, uylap yürüp minə, yalğız qalma indi.
Интернетта күп утырырга туры килә. Хәзер бөтен тормыш шунда. Эш буенча да шунда сөйләшәбез, дуслар һәм якыннар белән дә шунда аралашабыз. Балаларның үй эшләре өчен биремнәр дә шунда язылган дип уртаклашты Гүзәл Идрисова. Социаль челтәрләрдә Гүзәлнең аерым, ә Илназ Бахның үзенең аерым бите бар. Актив булырга тырышабыз. Язылучыларыбыз арасында начар сүзләр язучылар юк. Кешеләргә тормышта төшерелгән видеолар кызык. Иҗат белән бәйле контентка игътибар азрак дип үз күзәтүләрен сөйләде безгә җырлы гаилә. Лайыклы хитта Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах "Син кирәк" җырына төшерелгән клип белән катнаша. Карыйбыз. Чын булса гомергә бер була, син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаган һавадай син кирәк миңа. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел. Мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда. Син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син генә юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Дилә Нигъматуллина да интернетта күп вакыт уздыра икән. Чөнки ярдәмчеләре булуына карамастан, социаль челтәрләрдәге битләрен җырчы үзе алып бара. Әмма шунысын аңладым, интернетта утыру күп энергия сорый дип уртаклашты җырчы. Шуңа да ул вакыт-вакыт социаль челтәрләрдән ял итеп ала икән. Заманча әйтсәк, интернет детокс эшли. Иң күп дигәндә интернетка бер атна кермәдем. Шул кадәр рәхәт булды, чын-чынлап ял иттем дип сөйләде Дилә Нигъматуллина. Нишлисең бит, һәр заманның үз көе, күп утырсаң да кыен, интернетсыз да булмый. Алтын урталыкны табасы гына кала. Бәхет вәгъдә итеп тагын язымыш, чакырасын ерак сәфәрләргә. Каршыга ачы җилләр исә дә,
рәхәт кайтуы туган җирләргә. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Бер сүз әйтмә күңел тулган чагым, калдырып китәмен тагын сезне. Изге үйтек, изге ният белән, дусларым озатыр өчен мине. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, озак кайтмый торсам китеп. Сезнең җылы караш, сезнең елмаю, китмәс инде күз алларымнан. Тагын да әйләнеп кайтырмын бормалы язмышның юлларыннан. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Ялтырап ята көзге юллар, борылыр кайларга җитер. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Онытмагыз дуслар, туганнар, узак кайтмый торсам китеп. Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Хит-парад катнашучыларын студиябызга чакырып, алар белән турыдан-тур аралашуыбызны шулай ук дәвам итәбез. Бүгенге кунагыбыз сезгә яхшы таныш, безнең хит-парадның катнашучысы, популяр җырчы, блогер, 4 бала әнисе Лилия Хайруллина. Лилия, сәлам. Сәлем, исәнмесез, хөрмәтле Мәйдан каналын караучылар. Лилия, сине хәзер инде бик күп җирдә нәкъ менә шушы үзеңнең яңа статусың белән игълан итәләр дип беләм. Менә 4 бала әнисе булдың бит инде. Гомумән, шәхси тормышы турында бик сөйләми торган җырчы буларак, ничек кабул итәсең булай дип әйтүләрен һәм өйрәндеңме әле үзеңнең шушы яңа статусыңа дип әйтик. Дөрестән дә шулай. Мин инде артистлар арасында 4 бала табучы беренче кеше түгел, беренче хатын-кыз түгел. Тик моңа да карамастан нишләптер бик еш һәр чыгыш ясауны диярлек, теге Татарстанның ат казанган артисты дигән кебек 4 бала әнисе дип мине сәхнәгә чыгаралар. Бик кызыклы, бик күңелле үземә. Мин каршы түгел. Һәм рәхәт инде әлбәттә шулай дип әйткәч. Лилия, иҗатка әйләнеп кайтсак, син экспериментлардан курыкмый торган җырчы. Бер карыйсың, ретро җырларда бар синең репертуарда, шулай ук альтернатив юнәлешкә дә кирип китәсең, шулай ук эстрада җырларында яздырасың. Ни өчен менә шулай төрлелек бик зур һәм яңа сезонда менә тыңлаучыларың өчен нәрсәләр әзерләдең? Әйе, мин экспериментлар ярата торган кеше. Чөнки иҗат бит инде ул күп төрле, күп кырлы әйбер һәм төрле артистлар белән җырлап караучылык миңа кызыклы. Мәсәлән, рэп та җырладым мин, татарча Нурминский белән үзенә күрә бер тәҗрибә дип әйтәсем килә. Шәхсән минем өчен бик кызыклы төрле стильләрдә эшләп карау.
һәр стильдә үземне рәхәт хис итәм дип әйтәсем килә. Опера гына җырлап караган юк. Бәлки киләчәктә булыр, кем белгән, нәрсә көтәсен. Яңа иҗат сезонына килгәндә планнар зурдан, бик күп җырлар алдым. Сатып алдым. Һәм алар өстендә эшлим әлеге вакытта, кайсыларыдыр аранжировкада, кайсыларын инде мин яздырдым. Һәм тиздән алар дөнья күрәчәк дип ышанып калам. Әлбәттә, инде җырлар гына түгел, шулай ук кыяфәткә дә игътибар бирәбез. Яңа костюмнар тектерәм. Иҗат гөрли, бер сүз белән әйткәндә. Шулай булсын, һәм инде чыгышлар да көтеләдер. Сүз уңаеннан менә 6 октябрьдә Син мәйдан телеканалы оештырган музыкаль тәнәфес концертында да катнашучылар рәтендә бар. Ничегрәк әзерлекне башладыңмы әле? Бәлки бу концертта ниндидер эксперимент булыр шулай ук. Нәрсә булгасын, тамашачылар концертка килгәч үзләре күрерләр. Шундый интрига калдырыйм әле. Әлеге вакытта мин җыр сайлау процессында яисә ретро җыр, яки халыкчан җыр, менә шул ике стиль арасында әлегә сайланам. Син инде менә әйтеп киттең, сорау бирдең миңа стильләр турында. Шуңа күрә матур итеп, кызыклы итеп эшлисе килә әлбәттә. Әлегә әзерлек бара, бик кат әзерлек, мин генә түгел, башка җырчылар да бик кат әзерләнәләр. Шуңа күрә бу концерт бик кызыклы, бик матур, мәгънәле килеп чыгар дип уйлыйм. Чөнки бик шушындый матур эчтәлекле җырлар сайлыйбыз барыбызда. Лилия, бик зур рәхмәт әңгәмә өчен, бик шат идек сине күрергә һәм инде уңышлар телибез. Рәхмәт. Дуслар, сезне 6 октябрь көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә узачак концертка чакырып калам. Бик кызыклы һәм матур булачак. Килегез, күрешербез. Тәрәзәмә килде, ай шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларыма чыкты, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Көтмәгәндә килде, җил давылдай кубып, син каршыма йөгер кулларыңны сузып. Күк йөземне каплап алган кара болыт, ни калдың син йөрәгемдә яра булып. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик онтлар. Иткән сөю учагыбыз, көлгә калып янып беткән бит. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик
икән сөю учагыбыз Көлгә калып янып беткән бит Хит парадны Рифат Хөснияров дәвам итә. Башка коллегалар белән чагыштырганда ул интернетка соңрак килгән. Шуңа да Рифатның битләре әле үсеп кенә килә. Элегрәк миңа интернетта утыру ошамый иде, аның кирәклеген аңлап бетермәгәнмен. Хәзер бу эшне рәхәтләнеп башкарам. Социаль челтәрләрдә үзем утырам, контентны да үзем әзерлим, язылучыларга да үзем җавап бирәм дип сөйләде Рифат Хөснияров. Безнең хит парадта башкаручы кавышырга кабат дип аталган җырына клип белән катнаша. Игътибар экранга. Шырашуларымны тагын күптән язмыш аерганга Күпме көннәр үткән Сагындым, сусадым бер тамчы сөюгә Яраттым, дип ничек дәшергә Үзгәртергә дә сын түгел үзебезгә Үзебездә әле үзгәрмәдек бергә Берни тормый кавышырга кабат безгә Берни тормый Көзгеләр алдамый гел күзләр алдамый Елларга да карамый кавышырга кабат безгә Берни тормый Безгә берни тормый Кавышырга кабат безгә Үзебездә әле үзгәрмәдек бердә Берни тормый кавышырга кабат безгә Берни тормый Көзгеләр алдамый гел күзләр алдамый Елларга да карамый кавышырга кабат безгә Берни тормый Кавышырга кабат безгә тормый Безгә берни тормый Кавышырга кабат безгә Безгә берни тормый Кавышырга кабат безгә
Интернетта иртән яки йоклар алдыннан һәм юлда барганда гына утырам. Күп вакыт сарыф итәм дип әйтмәс идем дип сүзен башлады Алсу Абелханова. Татарстанның атказанган артисты әйтүенчә, ул хәтта интернетсыз да яши алыр иде. Чөнки совет чоры кешеләре тормышның интернетсыз да була алганын аңлый ди Алсу. Минем өчен контент әзерләү җиңел эш түгел. Үземне мәҗбүриләп, кирәк булганга гына кертәм фото һәм видеоларны дип сөйләде Алсу Абелханова. Җырчы сентябрь аенда лаеклы хитта Татарин Барин клипы белән катнашты. Әйдәгез үзенчәлекле бу җырны тагын бер тыңлыйк әле. Кердең хыялыма, тиңләдем ярыма, ничекләр синсез яшәргә. Биектән күзлисең, йолдызлар чүплисең, вакыттыр җиргә төшәргә. Где ты, мой татарский парень, сөю тулган җаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыңа? Ош пычмаклы кайнар чәйем. Килеші янарыма, күмәм назларыма, тап син кавышуның жайын. Где ты, мой татарский парень, сөю тулган җаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыңа? Татарский парень, сөю тулган җаныма? Где ты, мой татарин барин, ошамын янарыңа? Винарис ил егетне интернетта популяр булган барлык социаль челтәрләрдә дә очратырга була. Һәм җырчы аларда тыңлаучылары белән үзе аралаша икән. Шулай булгач, Винариска сорауларыгыз булса, курыкмыйча яза аласыз. Ул аларга үзе җавап бирер. Ярдәмчеләрем булса да, тамашачылар белән мин үзем аралашырга тиеш. Интернетсыз булмый хәзер, ошыймы, ошамыймы, актуаль булырга кирәк дип уртаклашты башкаручы. Винарис ил егетнең Жүләр чаклар җыры лаеклы хитта үз урынын тапты. Игътибар экранга. Şarkılar yaşadık, Жүләр идік, әйдә утқа кірдісәләр, утқа да кірә идік, апалы яшьтегі йылларла, кирегә вақсайды, яшь чаклар, Жүләр чаклар, әйләнеп кайтсайды. Kiriga vaqsaydı
кешедә калганымы шул яшьлекнең иртәсендә нишләп икән каламадым аккан яшьлек елларла кирегә аксайды эх яшь чаклар жүләр чаклар әйләнеп кайтсайды аккан яшьлек елларла кирегә аксайды эх яшь чаклар жүләр чаклар әйләнеп кайтсайды эх жүләр чаклар ничек кайтым яшьлегемә тузанлы елларына күңелгә уелып калган ынтылмас елларда аккан яшьлек елларла кирегә аксайды эх яшь чаклар жүләр чаклар әйләнеп кайтсайды аккан яшьлек елларла кирегә аксайды эх яшь чаклар жүләр чаклар әйләнеп кайтсайды аккан яшьлек елларла кирегә аксайды эх яшь чаклар жүләр чаклар әйләнеп кайтсайды эх яшь чаклар жүләр чаклар әйләнеп кайтсайды әйләнеп кайтсайды әйләнеп кайтсайды эх яшь чаклар Лайыклы хитны Зинира һәм Ризат Рамазановлар дәвам итә. Җырлы гаилә интернетта актив. Аларның язылучылар саны 180 меңнән артып китә. Зинира белән икебезнең аккаунтлар уртак. Язылучылар белән үзебез аралашабыз. Фото белән видеоларны да үзебез кертәбез. Хәзер бөтен эш интернетта инде. Дөньяда ни булганында, шоу-бизнестагы яңалыкларны да шуннан беләбез дип уртаклашты Ризат Рамазанов. Җырлы гаилә сентябрь аенда безнең хит-парадта бер мизгел клибын тәкъдим итте. Үзәк өзгеч җыр һәм клип сезнең экраннарда. Ни булды тидеме як күзләр Ни кинәт суынды аралар Төннәрен мендәргә капланып Әти дип үкседе балалар Никахлы парларның бәхетен Ник ятлар кайырып алалар Әтисе, әнисе бар килеш Сабыйлар ник ятим калалар Сөекле гаиләңне ташладым Саташкан хисләрен кушканга Бер мизгел эшендә әйләндем Сөекле кешедән дошманыга Сөекле гаиләңне ташладың Саташкан хисләрен кушканга Бер мизгел эшендә әйләндең Сөекле кешедән дошманыга Йөрәктән йөрәккә юлларны Тиз генә оныту икеле Башканың баласы башыннан
хуш иткән шикелле. Күңелнең ярасы капланыр, акланыр сәбәпләр табылса, кирегә сукмаклар булмас бит, сөюнең бикләре ябылса. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Ни булды тидеме як күзләр, ни кинәт суынды аралар, төннәрен мендәргә капланып, әти дип үкседе балалар. Никахлы парварның бәхетен, никятлар кайырып алалар, әтисе, әнисе бар килеш, сабыйлар ник ятим калалар. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманга. Сөекле гаиләңне ташладың, саташкан хисләрен кушканга, бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Бер мизгел эчендә әйләндең, сөекле кешедән дошманыга. Интернеттагы битләремне үземә уңайлы булган чагына алып барам. Теләгән мизгелләр белән генә уртаклашам, мин блогер түгел дип сүзен башлады Гөлназ Салахова. Башкаручы әйтүенчә, интернетсыз тормышны күз алдына да китереп булмый, әмма шул ук вакытта бөтен дөнья челтәре бик күп вакытны ала. Кайвакыт телефонны кулга тотам да бетте китте, минутларның үткәне сизелми. Вакытында реаль тормышка кайта белик. Тормышны телефон камерасы аша түгел, ә үз күзләребез аша күрә белик дип сөйләде Гөлназ Салахова. Минемчә, бик дөрес әйтелгән. Тылсымга тиңләдем дә ул хисләрне, бергә үткән айлы кичләрне. Нишәдек соң ярсу күңелне, бәйли дә куя ул безне. Елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда без генә, шаян сиземә, яме түзгенә, әюкәли генә күрмә. Елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда без генә, шаян сиземә, яме түзгенә, әюкәли генә күрмә. Очып бергә хыялның күкләренә, төшенеп сөю сүрләренә. Языклар куй исемнәрне, рәхәбәтнең күперенә. Елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда без генә, шаян сиземә, яме түзгенә, әюкәли генә күрмә. Елмай, кара да йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда без генә, шаян сиземә, яме түзгенә, әюкәли генә күрмә.
йолдызларга әйтербез соң теләкләрне. Елмай, карада йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда без генә, шаян сүземә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Елмай, карада йөземә, йөземә елмай. Бу җиһанда без генә, шаян сүземә, яме түзгенә, әюкәлигенә күрмә. Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруын дәвам итәбез. Студия безгә чираттагы кунагыбыз да килеп җитте. Каршы алыгыз безнең хит парадының катнашучысы, популяр җырчы Юлия Гарифуллина. Юлия, сәлам. Сәлам, Илгиз. Исәнмесез, дуслар? Юлия, сине Татарстанда һәм Мәйдан телеканалында күрүебезгә шатбыз. Гомумән, еш булырга туры киләме Казанда? Менә монда кайткач, нинди хисләр кичерәсең? Иң кадерлесе нәрсә монда синең өчен? Кайткан вакытымда Казанда еш кына булырга туры килә. Иң күңеллесе инде яңа җырлар иҗат итү, башкару, дуслар белән күрешү, татарча, татар телдә сөйләшү. Юлия, менә Казандагы Юлия белән чит илдәгесе аерыламы? Менә гомумән үз өеңдә яшәгәндә бу татар мөхитен син ничек булдырасың? Бәлки татарча җырлар җырлыйсыңдыр, бәлки безнең милли ризыкларны пешерәсеңдер өйдә дә. Чит илдә мин инде әзрәк аерылып торамдыр. Анда да бик күп татарлар яши, ямьле сабан туйлар үтә. Мин рәхәтләнеп үземнең җырларны җырлыйм. Өйдә вакытында татар ашларда пешергәлим, почмак, вак-бәлеш, токмачлы аш. Гомумән, иҗатка әйләнеп кайтсак, нинди яңалыкларың бар, нинди җырлар яздырасың, бәлки яңа клиплар да көтеләдер. Менә безнең лайыклы хитта бит бик матур клип белән катнашасың. Күптән түгел генә яңа клип чыкты, туган ягым турында. Тагын берничә җыр әзерлибез. Юлия, килүең өчен бик зур рәхмәт. Сине тагын үзебездә көтеп калабыз. Рәхмәт, Илгиз. Мәйдан каналын карагыз. Уйларда сине туган як, җырларда сине туган як. Төшләргә керәсең, хисләргә төшәсең, туган яклы балачак. Туган яклы чагым, ынтылмас елларым, җуелмый сакланаган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Күңелдә син һәр вакыт, йөрәктә син һәр вакыт. Ширемендә йөгреп, бәхетләргә күмелеп, үстем сине яратып. Туган яклы чагым, ынтылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә. Туган яклы чагым, ынтылмас елларым, җуелмый сакланган татлы хәтирә. Яшәсәм дә читтә, син һәр вакыт истә, туган яклы вакыт күңелдә.
җитә. Син һәр вакыт истә, туган якла вакыт күңеледә. Юлия Гарифуллинаның жыры бүгенге тапшыруда соңгы булып яңгырый. Димәк, нәкъ менә ул безнең хит-парадның сентябрь айы җиңүчесе дигән сүз. Юлияны котлыйбыз һәм үзебезнең хит-парадта аның яңа жырларын көтеп калабыз. Лайыклы хитны дәвам итәбез. Мин сезгә чираттагы кунагыбызны тәкъдим итәргә телим. Татарстанның халык артисты, Мәйдан телеканалының якын дусты Рәсим Низамов. Рәсим абый, сезне күрүебезгә шатбыз. Исәнмесез? Сәлам, Илгиз. Сезне күрүгә мин үзем дә шат. Әлбәттә инде мәйданнарны күрүгә бик шатмын. Рәсим абый, артистның уңышы тамашачыдан тора бит инде. Менә кайсы артистның популяр булуын тыңлаучылар хәл итә. Ләкин шул ук вакытта җырчы үзе дә тырышырга тиештер. Миңа калса, сез менә хәзер минем бирәчәк сорауга җавапны беләсез. Тамашачы мәхәббәтен ничек яуларга? Дөресен генә әйткән вакытта, җырчының бит иң төп коралы тамашачыга җиткерә торган җыры. Тамашачы синең җырың аша якын итә. Синең ул кыяфәт, әлбәттә ул да кирәк сәхнәдә. Ул бер шулай ук. Ул да төп роль уйный торгандыр. Аннан соң беренче синең репертуар, синең җырларың, синең визит карточкасын дип әйтергә инде. Шушы җырларың булмаса, инде тамашачыны башка бер әйбер катыра алмыйсың. Шуңа күрә тамашачыга күңеленә хуш килә торган җырлар изләнү һәрвакыт менә шушы тамашачының күңеленә үтеп килә торган репертуарың булу. Шушы дип саныйм мин. Димәк, сире шунда. Беренче чиратта төп сире шунда. Сез инде 30 ел иҗатта ялгышмасам, һәм инде сез әле сәхнәдә, инде берничә буын җырчылар алмашынды дияргә дә була. Сез хәзер күңел кушуы буенча иҗат итәсезме күбрәк? Чөнки соңгы елларда миңа калса Рәсим Низамовны барыбер дә бик кызганыч сирәгрәк ишетә башладык. Бәлки ул шулайрактадыр. Күңел кушуы буенча дип кенә түгел. Гомумән җырчы һәрвакыт инде ул җырчының бит аның менә шушы яшьтә туктарга тиеш дигән әйберсе юк, җырчы гомере буе җырларга тиеш. Шуңа күрә теге күңел халаты дип кенә түгел. Гомумән хәзердә мин яңа җырлар өстендә эшлим, изләнәм. Концертлар беру бәлки соңгы вакытта сирәгәйгәндер. Чөнки әзермәк түгел инде байтак йөрелде. Аның нәрсә икәнен бүгенге әзерәк яшьләргә дә юлларга кирәктер. Шуңа күрә яшьләр җырласында мин аңа карап теге концерт шимне иҗатымны туктаттым, ташладым дигән сүз түгел, әлбәттә. Һаман эшләгән көн, һаман эшлибез, җырлыйбыз. Аллага шөкер. Һәм инде менә безнең тыңлаучылар, шулай ук тамашачылар сезне 6 октябрь көнне Мәйдан телеканалы оештырган музыкаль тәнәфес концертында күрә алачак. Шулай бит. Менә бу тамашада нинди җыр башкарачаксыз һәм әле әзерлекне ничектер башладыгызмы? Әзерлек инде ул бара, сүздә юк. Артист һәрвакыт әзер инде ул. Гомумән артист һәрвакыт үзен менә тәүлекнең кайсы сәгатендә торып уятсалар урыннан шул вакытта җырлар алырга тиеш. Җырлап җибәрергә. Җырларга тиеш, сүздә юк. Әлбәттә әзерләнәбез. Шул вакытта тамашачыларында көтеп калабыз. 6 октябрь көнне Сәйдәш концерт залында узачак. Музыкаль тәнәфес концертына бергәләшеп җырлашырбыз, бергәләшеп күңел ачырбыз. Күңелле матур концерт булырга бездә килегез, сезне көтеп калабыз. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезне үзебезнең телеканалда кунакта күрергә һәрвакыт шатбыз. Һәм инде тагын очрашулар насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт үзегезгә менә шушы күрешүне, очрашуны оештырган өчен. Күрешергә язсын. Һәр нәрсәнең ахыры була. Безнең тапшыруның да тәмамланыр вакыты җитте. Сезне төгәл бер атнадан шушы вакытта Мәйдан телеканалында көтеп калабыз. Мин Илгиз Шәкуров һәм безнең иҗат төркеме сезгә матур көзләр телибез. Исәнлектә очрашыйк.